Біздің яңа исполнительный директор келді. Айрат Нимович. Ол қазір мына бүтін ижади редакция белән сораша, яңа программалар әзерлиләр. Һәм мин уйлаганча сентябрьдә безнең яңалыклар булырга тиеш каналда. Яңа сезонда. Мин шулай дип өметләнәм. Җавап бирәм, Шаянтыда барысы да бик әйбәт. Чөнки аның календар планы бар. Шаянтыны булдыра торган. Без бу календар план белән эшләп барабыз. Хәзер менә игълан иттек конкурслар техникага. Беренче кешеләрне эшкә ала башладылар, анда план буенча, анда инде менә 7 кеше эшкә алына. Главный инженер, программный директор, главный редактор, трафик и һәм башкалар. Менә беренче кеше алында, анда план буенча бар безнең, календарный план бар. Атна сайын безнең директорлар советы мөдире Азгат Ахмедов безне җыя, атна сайын мин отчет бирәм. Һәм безнең бу канал барса да әйбәт барса, менә шулай план буенча барса, аның төп урыны радио булачак, радио бинасында булачак. Монда да эшләячәк, әлбәттә. Төп урыны радио бинасында булачак, анда безнең бераз гына бүлмәләр һәм урыннар бар. Без октябрьдә бу каналны 24 сәгать тәүлек эшли торган канал булып чыгарга тиешбез. Аерым канал булып интернетта һәм интернетта тулай булмаячак, чөнки правалар белән проблемалар бар. Правалар булган һәрбер программа сансы булачак. Кыскача булачак интернетта. Тулайым булачак шелтерләрдә, кабель шелтерләрдә чыга башлыйбыз. Һәм ала берсә безнең цифровой передатчикта да, безнең цифровой да тоже эшлибез бит без хәзер.